Hürmetli Башкортстан 24 каналы хезмәткәрләре, һездән тапшыру аша һөекле кешебезне, әсәебезне 65 яшьлек күркәм гомер байрамы белән котлап китергә рөхсәт итегез дип башланып китә сираттагы хат юлдары. Әсәебез Гөлсинә мөхтәрәм кызы Маткулова 1954 елның 1 мартында Илеш районы Иске Татышлы авылында дөньяга килә. Актаныш урта мәктәбен тамамлагас, Алабуга педагогия институтының татар теле һәм әдәбияты факультетына укырга инә. Ситтән торып белем ала. Хезмәт юлын Илеш районы Тапой авылы урта мәктәбендә башлай. Ошында безнең атайыбыз Фирдәвес Хәмит улы Маткуловты осратып, үрге яркәйдә матур тормыш корып ибәрәләр. Мөхәббәт емештәре Гөлназ менән Алмазга гомер бүләк итәләр. Әсәйбез бик уңган, тырыш, баксала елек емеш, яшелсә үстергә ярата. Безне балаларын да эшкөяр итеп тәрбияләргә тырышты ул. Укучылары бергә эшләгән хезмәттәшләренең хөрмәтен яулаган кеше әсәйбез. Кадерлебезнең гаҗәеп ярдәмсызлыгы һәм кешелеклеген күреп, үзендә күпме ихтияр төсе, ныклылык, рух, сәм барлыгына гаҗәпләнәһең дә, хокланаһың да. Кадерлебезне матур байрам белән котлап, алдагы тормышында кырыстай ныклы һаулык, озын гомер, күңел тыныслыгы, барлык өмет хыялларының тормышка ашуын теләйбез. Әсәй, һиңа ниндәй генә изге теләктәр әйтһәк тә аз булыр кебек. Безнең өчен әле һаман балам дип өзелеп тораһың. Мәрхәмәтлегең, якты сырайың, безнең өчен хафаланып, изге дугаларыңды укып торганың өчен мең рәхмәт һиңа. Ходай һиңа сәламәтлек бирһен. Атайыбыз менән бергә бәхетле тигез гомер итегез дип теләй юбилярның балалары. Хөрмәтле Гөлсинә мөхтәрәм кызы, хәзер яңгыраясак йыр да һездән өчен. Уны тормыш иптәшегез Фирдәвес Хәмит улынан кызыгыз Гөлназ, улыгыз Алмаз, киленегез Илнара, кияүгез Илдар һәм яндәрегез Альберт, Аскар, Искәндәр, Марселдән котлау сәлам әйтеп кабул итегез. Sezmisen күңелдә язылар әле, сөюле җанымда син булган чагыңда язлардан язмам әле. Сөюле җанымда син булган чагыңда язлардан язмам әле. Яшәү түші җирдә синең назларың бит ул. Бирешмичә бердә яшәү түші җирдә синең назларың бит ул. Яшибез бит җирдә бәхетле булып яшик. Бәхет өчен генә яшибез бит җирдә бәхетле булып яшик. Бәхетле булып яшик. Sezmisen күңелдә язылар әле, сөюле җанымда син булган
bulgan çağında yazlardan yazmam әлі. Süyülü canımda seni bulgan çağında yazlardan yazmam